Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Остальные мы еще наблюдаем, надеемся на хороший результат. Яшелчә үзәнендә уңыш җыя башладылар. Прекрасно, здесь фигуры и пониже, и повыше, что могут кататься и новички, и более уверенные райдеры. Әлмәттә индустриаль сквер ачылды. Алабыз яшьләре бәйрәм итте. Ознакай районы Таллы Бүләк авылы җирлегендә терлек азык әзерләү буенча күчмә киңәшмә узды. Анда район башлыгы Марсель Шәйдуллин, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Рамил Исламов, аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин, авыл хуҗалыгы җитәкчеләре катнашты. Семинарда каралган мәсьәләләр, күтәрелгән сораулар хакында Илмира Шәрифуллина белеште. Таллы Бүләк авылы хуҗалыгы районда алдынгылардан исәпләнә. Бүгенге көндә хуҗалыкта сенаж салу бара. Хуҗалык җитәкчесе Наил Мотыйгуллин сүзләренә караганда, беренче база инде тулып килә. Бүгенге көндә 1700 тонна сенаж әзерләнгән. Барысы 4 базны тутырырга кирәк. 1200 гектар күп еллык үләнебез бар. 2500 гектарда язгы кыр эшләрен башкардык, диде җитәкче. Барлык әйберебездә җитәрлек. Баш саныбыз инде бүгенге көндә 700 45 инде. Шуның içinden инде 200 савым сыерлар. Шул 200 савым сыерга бүгенге көндә 5 тонна ярым сөт алабыз. Биредә эшләүче Фазыл Хәмитов үзе Уразай авылыннан. Мондый сезонлы эшләргә инде 14нче елын катнаша. Биредә эш тәртибе ашату да бик ошый үзенә. Эш бара, гөрлей. Бу колхоз миңа бигрәк ташады. Монда 3 ел эшлим инде. 3нче ел бу. Район буенча алганда бүгенге көндә 28 000 тонна сенаж, 4 000 тонна печән әзерләнгән. Узган елгы корылык безнең бөтенебезне дә өйрәтте. Аңлатты нәрсә икән, шуңа күрә инде без толык көчне шушы төрле азагын сыйфатлы иттереп кыска вакытларда әзерләргә дип үзебезгә бурыч койдык. Һәм инде үтәп чыгарбыз дип өметләнәбез. Бүгенге көндә район буенча 162 тоннадан артык сөт савабыз инде. Инде безнең план һәм киләчәк программасы Алла теләсә 170 тоннага быел чыгарга тәләп салынды. Семинарда базларны тутырып, тиз арада каплау буенча фикер алышынды, алга куелган планны үтәү буенча кайбер күрсәтмәләр бирелде. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләр үзләрен яшелчә белән тәэмин итәчәкләре хакында без инде сөйләгән идек. Моннан 5 ел элек нигез салынган яшелчә үзәнендә фермерлар кәбестә, яшел салат, кишер, чөгендер тәмләткечләр үстерә. Биредә инде беренче уңышны җыюга да керешкәннәр. Рәдифә Науманова дәвам итә. Яшелчә үзәнлеге кластерында бүген эш гөрли генә. Кайсыдыр биләмәләрдә яшелчә утауга керешсәләр, икенчеләрендә исә тиз арада уңышны да җыеп алырга торалар. Яшел салатларның бу төре биредә эксперимент рәвешендә утыртылган. Яшелчә базарында әйдәп баручы оешма тарафыннан 4 эре орлык җитештерү кооперациясе бу орлыкларын тәкъдим итә. Максаты сынау участогында безнең регионда иң яхшы уңыш бирә торган салат түрен сайлап алу. Некоторые вот из них подошли как раз к поспеванию, мы начинаем собирать. Остальные мы еще наблюдаем, надеемся на хороший результат. Карап торышка гади генә тоелса да, салат ярыйсы ук нәзбер яшелчә дип белгечләр. Кискен салкыннар яки аномаль кызудан ул стресс кичерә ала һәм үсүдән туктап урлыкка китергә дә мөмкин дип. Сынау участогында үстерелгән салат төрләренең иң шәп нәтиҗә күрсәткәне айсберг салаты. Тәме һәм халык арасындагы популярлыгы да бу яшелчәне өстенлекле итәргә мөмкинлек бирә. Моннан тыш биредә берничә төр кәбестә, кишер, яшел һәм башлы суган, чөгендер, помидор үстерелә. Кооператив 27 фермер һәм предприятияне берләштерә. Рәдифә Науманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә яңа иҗтимагый киңлек ачылды. Яңа индустриаль сквер Татнефть компаниясының Алтын алма турында әкиятләр паблик арт программасының бер өлеше булып тора. Социаль проект Татнефть компаниясе тарафыннан Санкт-Петербург шәһәренең стрит-артны тикшерү институты белән берлектә тормышка ашырылган. Гадәти булмаган паркның тантаналы ачылышында Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов һәм Татнефть компаниясының генераль директорының социаль үсеш буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев катнашты. Проектны эшләүдә компания Россиядә экстремаль парк төзелеше индустриясе лидерларын җәлеп иткән. Аларның уртак көче белән чын-чынлап уникаль иҗтимагый киңлек барлыкка килә. Яңа иҗтимагый киңлекнең уникальлыгы шунда ки, ул гамәлдәге котельни территориясендә төзелгән. Авторлар фикеренчә, проект шәһәр экосистемасында сәнгатьнең ролен яңадан аңлата. Ул үзе дә сәнгать предприятиеләренең әйләнә-тирә мөхит белән гармониядә яшәүләренә дәлил булып тора. На самом деле для нас, конечно, комфорт.
Шынлыкта безнең өчен уңайлык һәм кешеләр тормышы беренче урында тора. Кешеләр фикерен исәпкә алып, мондый объектлар һәм мондый карарлар күбрәк булсын өчен без барысында эшләргә тырышабыз. Public Art программасының барлык объектлары кебек үк Индустриаль сквер Әлмәт тарихы һәм мәдәнияте белән тыгыз бәйләнгән. Анда күп санлы стилистик карашлар да чыгылыш тапкан. Әлеге скверда без күрәбез сары торбалар. Бу торбалар инде безнең авылларда да бар. Монда инде ул скамейка ролендә шулай халык ял итеп утырыр өчен бара. Анда безнең ул ут яткырткыч сыманда кулланыла. Паркның бер киңлеген скейт-парк алып тора. 1184 квадрат метрлы мәйданда республика күләмендә тренировкалар һәм ярышлар үткәрергә мөмкин. Спортчылар мәйданчыкның конфигурациясендә аны үтәү сыйфатында югары бәяләде. Парк отличный. Прекрасно, то есть есть фигуры и пониже, и повыше, что могут кататься и новички, и более уверенные райдеры. Я не знаю, как лучше даже этот скейт-парк выглядит ночью или днем, потому что подсветка потрясающая. Очень круто то, что скейт-парк сделан не просто, а с каким-то очень крутым дизайном, который реально подходит этому городу. Вот эти трубы, в общем, это очень круто. Скейт-парк сам по себе очень качественный. Аңа скейт-парктан тыш арт-объектлар, нефтнең килеп чыгышы теориясы муралы, кояшлы факел медиа объекты, нокталар лазер инсталляциясы керде. Ботаник бакчалы өлештә айрым игътибарга лаек. Чуть дальше, если вы пройдете, вы увидите такую необычную составляющую, которая обычно бывает только в ботанике. Әгәр сез бераз алга таба уссагыз, ботаник бакчаларында гына булган гадәти булмаган өлешне күрә аласыз. Һәр табличкада QR-кодлар бар. Аларда телефон аша утыртылган үсемлекләр турында тулырак укырга була. Бу табигатьне яхшырак аңларга мөмкинлек бирә. Понять природу и понять ее значение сейчас. Олия Байрамалова, Милена Валиева, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Гадәти булмаган конкурслар, панна футбол, күңел ачу нукталары, бию батлы, дөнья рекордсменының көч экстримы буенча чыгыш, Россия эстрадасы йолдызлары концерты һәм салют. Әлмәттә яшьләр көненә багышланган бәйрәм чаралары узды. Быел Әлмәт спортта дип аталган бәйрәм концепциясе үзгәрешсез калды һәм сәламәт яшәү рәвешенә багышланган иде. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен бик бай программа әзерләнгән иде. Шәһәр буенча көн дәвамында күп төрле спорт уеннары һәм ярышлар белән тулы күңел ачу программасы узды. Һәркем күңеленнән нидер таба алды. Шәһәр пляжы территориясендә спортны популярлаштыруга юнәлдерелгән тематик һәм интерактив зоналар булдырылган. Кызыклы конкурслар, команда уеннары һәм башка бик күп нәрсәләр. Шулай итеп бәйрәм кысаларында карбыз ашау буенча конкурс узды. Монда ук face-to-face, кара-каршы форматта беренче Әлмәт хип-хоп батлы узды. Хөкемдарлар булып тәҗрибәле хореографлар Эмили Маль, Артем Блайс, Илхам Хан чакырылган иде. 6-18 яшьлек егетләр һәм кызлар иң яхшы биючеләр исеме өчен көрәште. Это колоссальная пропаганда среди нашего населения, что заниматься танцами... Бу безнең халык арасында бик зур пропаганда. Бию белән классик стильдә генә шөгыльләнергә булмавын күрсәтү. Тагын шушындый юнәлешләрдә бар. Кызганычка каршы балалар үз осталыкларын күрсәтә ала торган майданчыклар бик аз. Площадки, где дети могут показать свое мастерство, где они могут побиться face-to-face. Очень понравилось, я показала себя, я попробовала что-то новое в своей получается, сфере, и было очень круто, зарядило. Биредә дөнья күләм рекордсмен Руслан Садыков көч экстрима буенча күрсәтмә чыгыш ясады. Спортчы пассажирлар белән тулы 2 тонна 800 килограмм авырлыктагы Lexusны күчерде. Который весит 2 тонны 800 килограмм. А вместе с людьми все 3 тонны весит эта машина. Балалар өчен дә күңел ачу локациялары шактый булды. Ә спорт сөючеләр өчен Street Madness командасы катнашучылары Иван Сапрыкин, Денис Попков һәм Аксель Мутлудан панна футбол буенча ачык чемпионат узды. Яшьләр өчен бүләк ачык һавада дискотека. Ул нефтчеләр мәйданында башланып китте. Аны Казаннан Jamboree кавер төркеме ачты.
Бәйрәм майданчығында Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов, Татарстанның яшьләр эшләре буенча министр урынбасары Алла Кондратьева, Татнефть персонал белән эшләү идарәсе башлыгы Андрей Глазков булдылар. Яшьләр сәясәтен тормышка ашыруга зур өлеш керткән Әлмәт яшьләренең иң актив вәкилләренә район хакимиятенең мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Кичке тамашада Анат Сай, Текила һәм Люся Чеботина катнашты. Олар яшьләр дискотекасына айрата ям һәм дәрт өстәде. Бәйрәм атмосферасын булдырды. Шәһәрдә яшьләр көне бик кызу узды. Кызыклы локациялар күп иде. Әмма халыкның күбесе Анат Сайның чыгышын көттек ди. Обожаю Анат Сай. Я ждала только ее концерта. Вообще супер. Татнефть всегда подготавливает очень клевые концерты. В том году она приезжала, вообще было бомбезно. В этом году, как видите, народ прям бушует. Раз в год можно ее встретить. Вакыйгаларга бай көн бәйрәм салюты белән тамамланды. Алия Байрамалова, Милена Валиева, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.